приходя сюда пациенты, сразу же видят, что мы можем провакцинироваться. Казанның 21-нче сырхауханәсенә вакцина ясатырга көн сайын 50 кеше килә. Бүген дә кунаклар килде дип эш тукталмады. Алдан язылган исемлек буенча кабул итәләр. Анна Попова белән Рөстәм Миңнехановка бу эшнең ничек оештырылуын сөйлиләр. Алар пациентлар белән аралашырга да өлгерә. Осознанно. Вас, наверное, заставили, да? Нет, я педагог вуза, поэтому семестром медуниверситета, поэтому семестром Сталинский университет, человек Осознанно. Өлкәннәр дә, яшьләр дә килә. Мин авырмадым. Шуңа күрә вакцина ясатырга булдым. Декабрь ахырыннан башланган эш тукталмый, монда гына чиратта 200 кеше. Аларга язырга мөмкинлек булгач, без аларны язабыз да чакырабыз. Бүгенгә Россиядә вируска каршы 2 вакцина бар. Өченчесен теркәр өчен илдә документлар әзерләнә. Пациентның сәламәтлегенә, авыру тарихы, яшәү рәвешенә карап, табиб аның өчен туры килгән препаратны сайлап алырга мөмкин ди Анна Попова. Моның фән өчен югары казаныш булуын искәртә. Я привилась в сентябре. Мин вакцинаны сентябрьдә ясаткан идем. Хәзер антитәнчекләрем күп, вакцина куркыныч түгел, кирәкле һәм мөһим. Ковидтан авырып терелүчеләр монда тернәкләндерү курсы да уза. 10 көн дәвамында тренажерларда шөгыльләнәләр, массаж алалар, сулыш гимнастика, физиотерапия үтәләр. Июльдән бирле монда 100гә якын кеше булып киткән. Монда да пациентларның яшьләре төрле. Ничә яшьтә булуга карамастан вирус организмга көчле йогынты ясый, өстәмә авыруларны китереп чыгара ди Ләйсән Арсланова. Хәзер полегче булды инде. Соларга легче, барбыр хәл югы. Там бишкән җиргә бала берсам. Анна Попова тернәкләндерү барышы белән дә таныша, нәтиҗәсе турында сораша. Нормально? Нормально, яхшылыгы фикердә. Ширләгәнең что? Ну вот ноябрь ахырында аккан. Хәзер ничек соң? Яхшы, яхшылар прям дышать яхшы. Авырганнарны аякка бастыру, авырмаганнарны прививка ярдәмендә саклап калу сәламәтлек саклау тармагының төп бурычы. Сегодня главное это привиться. Бүген нинди вакцина бар, шуны кадатырга кирәк. Бу очракта без вирус белән идарә итүне үз кулыбызга алып, алда нәрсә булатын аңлый алачакбыз. Ил халкында иммунитет 60%-ка җитсә генә авыруның таралуын туктатып булачак ди Анна Попова. Гөлнас Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.